Biz барганда Солоз Мухаммедениет йортында 30лап кеше окоп шәме ясау белән мәшгуль иде. Алар махсус хәрби операция зонасында булган егетләрнең якыннары, авыл халкы. Хәтта мәктәп укучылары да бу изге эшкә кушылырга теләк белдергән. Мондый шәмнәрне ясау серләрне авыл халкы үзлектән өйрәнгән. Шәм ясау өчен чиста консерва банкалары, котыргы, балавыз яки парафин кирәк. Шушылай көн сайын мына бер атна эшлибез апалар белән. Шушы салкын көннәрдә көн сайын киләбез, эшлибез. Бик рәхәт итеп, тыныч итеп эшлиләр. Шуңа рәхмәт апаларга. Инде салкын көннәрдә йөрәк җылыбызны биреп эшләгән шәмнәребез егетләребезгә файда булса ярар иде. Шәм ясау өчен консервланган яшелчә җимеш, шулай ук балалар ризыгы катнашмасыннан бушаган колай банкалар кулланалар. Консерва банкасына озынча гофрлы котыргы кисәкләр урнаштырыла. Аны әзерләүнең дә үз тәртибе бар. Тигезләргә, дөрес сузарга, кисәргә һәм төреп урап банкага тутырырга кирәк. Аннары банкага су мунчасында эрителгән сыек парафин салына. Фитиль эчендә гофрланган котыргы кулланалар. Килеп, шәм ясауны өйрәнеп кайтып, өйдә иптәшем белән 75 шәмне өйдә ясадык. Бу шәмнәр аларның кайту вакытларын тизләтсеннәр иде, күңелләрен җылытсыннар иде, аларга сәламәт булып туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Үзебезнең бөтен кешебезне туплап, менә шушында пенсиядәге кызлар, бөтен безгә кичке якта шушында килеп әзерләнәбез. Менә бу картоннарны да без ясаганда үзебезнең өебездән, магазиннардан алып киләбез инде. Менә минем үземнең дә шкафлар кайтты, үземнең дә шунда өйдән алып килгән бөтен коробкаларны, шуннан шу картоннарны үзем өйдән алып килдем инде. Окоп шәмнәре зурлыгына карап уртача 4-8 сәгать тирәсе яна икән. Аны сүндерергә һәм яңадан яндырып җибәрергә була. Ул җилдән курыкмый, чөнки аның фитиле түгел, ә банканың эшлеге яна. Тагын бер мөһим ягы, мондый шәмнәр төтенләми икән. Әле яңарак кына өйрәндек, менә шундый озак яна торган шырпылар да ясарга өйрәндек. Моны ясау өчен инде менә мондый палочкалар кирәк була инде һәм 3-4 шырпы без аны яңадан урыйбыз шушы палочкаларга инде һәм парафин белән юдыртып чыгарбыз инде загырак аксын өчен инде, янсын өчен. Алай үз күңелебез кушканча киләбез, ярдәм итәбез. Менә әле алдан инде без маскировщикны шундый күлмәкләр теккән идек. Хәзер менә шушы шәмнәрне ясыйбыз. Бирләребез бетереп тора инде, икенчеләребез кысыра, өченчеләребез нине сала, парафин сала. Инде Худаем ярдәм итсен инде бу безнең балаларга инде. Алар инде шушының белән җылынырлар да дип уйлыйбыз инде. Бу шәмнәрнең файдасы тисен дибез инде. Бу бик 60 сәгать яна дип әйтәләр. Монда бөтен озыкларын да җылыталар, хәтта окопларын да җылытып була дип язалар инде. Буны ясарга бөтен авыл халкы җыелды, хәтта каникулга кайткан балаларга чаклы килделәр, шәһәрдән кайткан балаларга чаклы мәктәп балалары бөтенесе шушына кушылдылар. Бу шәмнәр ярдәмендә хәрбиләргә ашарга әзерләргә, аның янында җылынырга, аяк киемнәрен киптерергә, землянка һәм окопларны яктыртырга була. Бүген көндә муханлылар 350 дәнә окоп шәмнәре әзерләгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.